Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Шүкір урынына юл, Шоллыда Нариманов урамының дәвамын түзелер. 80 тонна чамасы ярдәм, хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җибәрү дәвам итә. Сез иң галим кеше икәнсез. Бүген 5 октябрь бөтен дөнья укытучылар көне билгеләп үтелә. Шоллыда Нариманов урамының дәвамын төзиләр. Юлның озынлыгы 1 километрдан азрак тәшкил итәчәк. Бүген мәйданчыкта автошәһәр мэры Ноэль Мәхдиев булды. Ул төзелеш эшләренең ничек алып барылуын тикшерде. Толырак мәгълүмат чыгарылышының беренче материалында. Нариманов урамының дәвамы Бижурадан озеро Трок комплексының 10-нчы проездына кадәр булачак. Юлның озынлыгы 700 метрны тәшкил итәчәк. Юл өлеше озын булмаса да, җирне күтәрү эшне катлауландырган. Моның өчен 250 мең кубка якын туфрак киткән. Буквально за короткий промежуток времени, я думаю, наверное, месяца 2-2,5, здесь был овраг, и появляется, и, безусловно, появится полнокровная четырехполосная дорога. Барлык төзелеш эшләре агымдагы елның ноябрендә тамамланырга тиеш, декабрьдә юлны файдаланырга мөмкин булачак. Юл өлеше бурылыш узелы белән тамамланачак, бу киләчәктә аны озайтырга мөмкинлек бирәчәк. Яңа Трок комплексында бер генә чыгу юлы булган, шуңа күрә микрорайонда юл бик кирәк иде. Они фактически имели бы потребность выезжать практически километр. На дружбу же? Да, на дружбу народов, но плюс еще появилась вот в районе Речпорта старого небольшой выезд, но это все-таки узкие бутылочные горлышки. То есть это серьезные пробки, особенно в утреннее время, и слабая доступность. Мы место под детский сад оставили? Зарезервировали земельный участок под детский сад, это продолжение. У нас дороги. сколько здесь планируется мест на детский Здесь сад? на 340 мест планируем размещение. Ләкин хәзер яңа юл барлыкка килгәч, андый проблема булмаячак. Киләчәктә тукталыш павильоны һәм җәмәгать транспортын эшләтеп җибәрү дә планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллыда һәм бөтен республикада хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю һәм җибәрү дәвам итә. Шушы көннәрдә Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина да 35 миллион сумлык чираттагы 80 тонна чамасы ярдәмне тапшырды. Исегезгә төшерәбез, гуманитар ярдәм дәүләт тәэмин итүенә өстәмә рәвештә башкарыла. Хәрбиләр үз чиратында Шоллы халкын бүләксез калдырмады. Толырак безнең материалда. Хәрбиләр һәм Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогинаның мондай аралашуы даими рәвештә уза. Бу очракта искәрмә түгел, мәсәлән, сугышчылар белән чираттагы очрашуга 7 квадроцикл, автомобиль запас частьләре, газ баллоннары, бензопилалар, дизель һәм бензин генераторлары, төзелеш материаллары һәм хәрби частьләр ихтыяҗлары буенча азык-төлек китерелә. Я очень рада видеть вас живыми, здоровыми, в хорошем настроении. Я уверена, что вы уже, знаете, настоящие защитники, настоящие солдаты. Вернетесь к себе в своей части, передайте огромные слова благодарности, низкий поклон и до встречи. Хәрби хезмәткәрләр әйтүенчә, алар һәр вакыт якташларының ярдәмен тоя, шуңа күрә Шоллылар өчен сюрприз ясарга булганнар. Очрашу барышында депутат һәм ватанны саклаучылар, укытучылар көне уңаеннан үз педагогларына видео котлау яздырган. Набережно-Челнинским учителям всем 22-й школы Римы Газизовны, 56-я школа Фина Мухаметовне, Роза Хасановна, Алсуров Рафаэловна, Камский автомеханическому техникуму, учителю, классному руководителю. Хочу поздравить Забару Исяр Габдрахмановну, всем учителям. Огромное спасибо. Победа будет за нами. Хочу передать огромные слова благодарности, здоровья и счастья учителю начальных классов школы номер 15 города Набережные Челны Бикбаевой Светлане. Хәрби хезмәткәрләр аларның котлауларын ишетерләр дип ышанып кала. Лилия Гатина, яңалыклар.
Күпләр болашақта үзләрен укытучылар итеп күзаллыйлар, үзләре белән дус булмаганнарга икеле, үзләренә бишле куялар, уенчыкларын өйрәтәләр, ләкин барысы да укытучы һөнәрен сайламый. Ә менә Анна Мельникова болашагында ук кем булачагын түгел белгән. Ул башлангыч сыйныф укытучысы булырга хыялланган. Хәзер 5 ел дәвамында ул үзенең белемнәрен балаларга бирә. Бүген укытучылар көнендә безнең төшерү төркеме Анна Мельникова дәресенә барырга булды. Вам нужно собрать пазл все вместе. Время пошло. Бу икенче сыйныф укучылары өчен әйләнә-тирә дөнья буенча дәрес. Анна Мельникова 62-нче мәгариф үзәгендә укытучы булып эшли. Аның сүзләренчә, ул бу балалардан бераз гына олырак булганда ук педагог булырга карар итә. Это была как раз-таки начальная школа, где-то 4 класс, когда я даже дома завела себе журнал, пыталась вести уроки, представляла, как я буду сама вести уроки, как я выставляю оценки. Это был, кстати, урок музыки. Включала своим куклам классические произведения и оценивала их, как они слушают. Әмма Анна Мельникова музыка укытучысы түгел, ә башлангыч сыйныфлар укытучысы була. Хәзер педагоглар альфа буыны белән эшлиләр ди ул. Мондый балалар мәгълүматны тиз кабул итәләр һәм талантлылар. Мы сталкиваемся с тем, что у них присутствует клиповое мышление, они думают картинками. И именно здесь мы используем такие приемы, как, допустим, прием тизер. Бу дәрес башында укытучы берәр нәрсәнең моделен яки рәсемен тәкъдим итү. Булар барысы да укучыга шундук уку процессына керергә һәм программаны яхшырак үзләштерергә ярдәм итә ди педагог. Анна Анатольевна минем беренче укытучым. Ул бик көләч, ачык йөзле. Аның дәресләрендә бик кызык һәм күңелле. Без аны яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Анна Мельникова нәкъ менә аннан укытучылар династиясе башланыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Стандарт оя киеме һәр кемгә дә туры килмәскә мөмкин. Күпләр ботинкалар һәм сапоги сойлау кыенлыклары белән очраша. Оя киемен сайлаганда уңайлылык мөһим фактор булып тора. Һәм моны Үзәкрет сәүдә үзәгендә Беларусь оя киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Күргәзмә элекке балалар дөньясы кибете бинасында үтә. Иртәдән күргәзмәдә кеше күп кышка озак калмады. Суыклар көтмәгәндә башланмасын өчен җылы һәм уңайлы ая киеме сатып алырга кирәк. Көзге кышка ая киемнәре игътибарга лаек. Иратлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, хатын-кызлар өчен үкчәле һәм башка төрле ая киемнәре. Төсләре төрле, сайлау мөмкинлеге зур. Все изделия, и это в данный момент, обработаны водоотталкивающей пропиточкой. Пропитка не дает проходить влаги, соответственно, ноги будут сухие, теплые, не промокает. Подошва вулканизированная идет на литьевой основе. Вулканизированная на литьевой основе, в принципе, это она не проклеенная, не прошитая. Она идет спаянная с кожей, что тоже не дает проходу влаги. Вальгус деформациясы аяклар шишуы белән интегүчеләр өчен киң табанлыклары башка төрле проблемалы аяклар өчен Белоруссия ая киемнәре иң яхшысы. Обувь выбираем по качеству и как удобно ноге. Но очень удобно, легенькие и тепло. Менә бабайга полуботинок алдык, көзгә киергә. Все нормально. Бу әле барысы да түгел, монда шулай ук үз киемнәре дә сайларга мөмкин. Бирдә пуховиклар, дубленкалар һәм курткалар бар. 2 вещи здесь купила. Вообще турецкий товар очень хороший. Вообще качество, а цена. Просто цена. Я была поражена цене. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе 7 октябрьгә кадәр Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәкрет сәүдә үзәге элекке балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Алабугада Тынычлык проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Продсклад «Победа». Грудинка свиная аппетитная, гордость мясника 115,90. Сок томатный «Райское лето» 79,90. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Это свершилось. Камчатские деликатесы в Набережных Челнах. Цены от производителя. Щавыча, красная икра, белорыбица. Наша гарантия, наше качество. С 30 сентября по 8 октября. Площадь УДК «Энергетик».
связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.